Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Кафеда булачак спорт инвентаре прокатка да биреләчәк. Чаллыда яңа спорт мәдәният үзәге ачылды. Күзләре күрмәсә дә сәләтләре таң калдыра. Сукырлар җәмгыяте вәкилләре концерт куйды. Күңелгә 20. Юбилей уңайыннан радиода өр-яңа тапшыру, рухи хәзинә үз эшен башлап җибәрде. 1 декабрьгә кадәр милек салымнарын түләргә кирәк дип искәртмә шәһәре салым инспекциясе ул көнгә чаклы Кознага 830 мең сумнан артык транспорт, милек һәм җир салымы керергә тиеш дип белдерде эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә салым инспекциясе башлыгы Лилия Гатина. Әлегә бу сумманың 3тән 1 генә җыелганы, белгечләр әйтүенчә, салымны башка кешеләр өчен дә түләп була. Бүген Чаллыда яңа спорт мәдәният үзәге ачылды. Аның әлегә исеме юк, әмма нәрсәләр үткәреләчәге инде мәгълүм. Тулырак хәбәрчебездән. Яңа спорт мәдәният үзәге Шулман проспектында ЗАГС янында урнашкан. Транспорт өчен урын бар, якында гына урман. Шуңа күрә чараларны үзәкнең эчендә дә, урамда да үткәрергә мөмкин. Рядом с культурно-досуговым центром, который мы сегодня открываем, есть хорошие возможности для занятий и спортом. Буквально в ближайшее время откроется модульный лыжный прокат. Чуть подальше, вот с левой стороны, работы там заканчиваются. Бина авыл клублары проекты буенча төзелгән, бәясе 34 миллион сум. Акча республика һәм шәһәр бюджетларыннан бирелгән. Наил Мәһдиев белгиләп үткәнчә, бина заман шартларына җавап бирә. Ул шале стилендә корылган. Ачу тантанасында башкала кунаклары да катнашты. И от президента Республики Татарстан я с удовольствием вручаю этому центру сертификат на звуковое оборудование до 100 тысяч рублей. Яңа үзәк Чаллыда авыл клублары проекты буенча төзелгән 6нчы учреждение. Биредә төрле мәдәни һәм спорт чаралары үткәреләчәк. Киләчәктә кафе, спорт инвентаре прокаты да булырга тиеш. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Торак зонада сәгатенә 40 км тизлек дигән юл билгеләре куйгач, яңа шәһәрнең 56-нчы һәм ГЭС бистәсенең 9-нчы комплексларында яшәүчеләр риза булмыйча юхидига шылтыратканнар. Юл күзәтчелеге инженерлары күрсәтмәсе буенча бу урында тизлек 20 км-га төшереләчәк. Иске билгеләр 1 ай эчендә алыштырылырга тиеш дип хәбәр итте безгә Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясының матбугат хезмәте. Кичә Чаллыда тагын бер җәяүлене бәрдерделәр. Авария көндез халыклар дуслыгы урамындагы 15-21 йорты янында була. Машина йөртүче 68-нчы елгы иратны бәрдерә һәм вакыйга урыныннан кача. Ноябрь айында монда 2 очрак теркәлгән иде инде. Всех очевидцев данного дорожно-транспортного происшествия просим обратиться в дежурную часть ГИБДД по адресу улица Машиностроительная, дом 22, или позвонить по телефону 51 18 14. Сам пешеход был доставлен в БЦМП с диагнозом закрытый перелом левой голени. Физик яктан мөмкинлекләре шикле булса да, күңел күзләре яхшы күрә. Бу ялларда Сукырлар җәмгыяте вәкилләре энергетик мәдәният сараенда концерт куйды. Иҗади түгәрәккә 20дән артык кеше йөри. Русларның Нежность ансамбле таркалган. Бары тик дуслык татар ансамбле генә калган. Репертуарларында төрле халык җырларын башкаралар. Иҗат безгә яшәргә көч бирә ди шәһәрдәшләребез. Мин чагыштырмача ансамбльдә күптән түгел, 1-2 ел. Башта булай гына баргалап килеп йөргәнем, хәзер дуслаштык. Бергә яшибез. Коллектив белән. Ансамбльнең киләчәккә планнары зур, киемнәрен яңартып, репертуарларын халык җырлары белән тулыландырырга телиләр. Фонограммалар мәсьәләсе, ул тоже кирәк. Фонограммалар без булган әйбер белән кулланабыз. Менә жаңа әсәр өйрәнгәндә кирәк бит инде бүтән фонограмма. Аңар тоже безнең возможностебез юк. Быел Чаллы Сукырлар җәмгыятенә 85 яшь тула, шул уңайдан алар истәлекле дисклар чыгарырга тели. Альбомда төп урын дуслык ансамбленә биреләчәк, айрым номерларда яздырылачак. Җырлар әзер инде, дискларны тиражлау мәсьәләсе генә чишелмәгән. Мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләребез битараф булмаучылар ярдәм итәр дип өметләнә. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар.
Көңіл радиосы өзінің 20 еллық юбилейін яңа тапшырулар белән каршы ала. Быел гына чыга башлаган сәхифәләрнең берсе Рухи хәзинә. Ул балаларга ислам дине нигезләре турында җиткерәм. Тапшыруны Хәзинә балалар клубы мөгаллимәләре, шәкертләре әзерли һәм алып та бара. Ул һәр атаның шишәмбесендә эфирга чыган. Бүген балалар чираттагы сәхифәне яздырдылар. Бірінші төп темалар ул ислам нигезенең 5 шарты, иман шартлары, Аллаһка, шуны фәрештәләргә, шуны һәм әдәп әхлак темалары. Балаларның теләге бик зур, бик сөенеп, тырышып катнашалар. Бу безнең өчен дә бик зур этәргеч булып тора һәм безне бик шатландыра. Балаларның да шулай каты теләк белән катнашырга теләүләре. Күңел радиосының юбилейы 30 ноябрь көнне Сарасадыкова исемдәге концертлар залында узачак. Ә хәзер реклама, кулай бәяләр, яхшы сыйфат, Чаллыда Ангелина Сэм табигый туннар фабрикасы ярминкәсе ачылды. Биредә төрле төстәге һәм үлчәмдәге туннар тәкъдим ителә. Һәркем салкын кышка үзенә кием сайлый ала. Тулырак алдагы материалда. Пятигорскиның Ангелина Сэм мех фабрикасы сезгә үзенең продукциясын тәкъдим итә. Кулай бәя һәм югары сыйфат. 38 үлчәмнән 70-кә кадәр 1000 ассортимент. Яңа закон нигезендә бөтен киемнәрдә чип белән. Һәр кайсы яхшы тегелгән, уңайлы утыра, модельләр үзенчәлекле. Бу бай тарихка ия фабриканың визит карточкасы. Пятигорская меховая фабрика Ангелина Сэм – это собственное производство. У нас на каждое изделие есть сертификат и гарантия качества. На нашей выставке представлены модели из меха норка, мутон, астраган. Бу сезонның яңалыгы суга чыдам кындыз бобер туннар. Сайлап алу мөмкинлеге зур. Ташламалар каралган, процентсыз бүлеп түләргә була. Очень долго искала для себя шубу, зашла на эту прекрасную выставку и приобрела эту замечательную шубку. Оказалось, что здесь еще есть рассрочка на 24 месяца без переплаты. Оформляется за пару минут. Кышкы киемегезне яңартырга теләсәгез, озакка сузмыйча Ангелина Сэм ярминкәсенә барыгыз. Ул Экспокамада иртәнге сәгать 9-дан кичке 8-гә кадәр эшли. Бу сезгә ишкәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау була, Шамисәне мин булыгыз. С 21 по 26 ноября состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Только до 26 ноября. Возьми норку в рассрочку от 2500 рублей в месяц без переплаты и первоначального взноса от фабрики Ангелина Сэм. Выставочный центр Экспокама. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 13 по 19 ноября в ДК КамАЗа. При покупке 1 килограмма меда, килограмм цветочного меда в подарок. Хотите, чтобы ваш ребенок развивал логику, воображение, был усидчив, имел фотографическую память и стремительно добивался всех высот? Тогда приходите в учебный центр «Смарт» на занятия по ментальной арифметике, и уже скоро вы заметите у вашего ребенка аналитическое мышление, уверенность в себе, быстрый и гибкий склад ума. Учебный центр «Смарт», проспект Чулман, дом 36-7, телефон 78 48 48.